Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүгін безнең программада. Татар белән башкорт телләрен ничек сакларга җыеналар? Монда мәктәп роле да зур, монда гаилә роле да. Пермь краенда милли мәгариф. Теле булган халыкның гына киләчәге бар, милләтебез шул чакта гына алга таба барачак, үлмәячәк. Шәфи авылында иман йорты ачылды. Кемдер әзерне килеп куйса, ачкышын тоттырып калдырса, менәгез мин сезгә мәчет салдым, йөрегез дип, ул чагында әлбәттә кеше әйтә, синең мәчетең ди, безнеке түгел ди. Просвещение мөселман үзәгенә 10 ел. Дини генә үзәк түгел, монда татар теле дә өйрәнелә, монда әхлакый, психология, балалар белән эшләү. Татарстан белән Башкортстан туган телләрне саклауда көчен берләштерә. Кичә Актаныш районында ике республиканың депутатлары утырыш үткәреп, уртак документ кабул итте. Татарстан ягыннан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Башкортстаннан Дәүләт җыены Кырылтай рәисе Константин Толкачев катнашты. Татар белән башкорт телләрен ничек сакларга җыеналар? Мәскәүгә нинди тәкъдимнәр юлланачак? Тулырак Айзат Шаймарданов. Собираются старики, кому 80, кому 90. Фотографируемся. Разил говорит: бабайлар, тишегезне күрсәтегез. Бер бабай артан әйтә, икесен дәме ди. Мәзәк сөйләүдән башланды очрашу. Бу Актаныш районының Әнәк авылы. Беренче президент Минтимер Шәймиевның туган авылы. Башкортстан кунакларына русчада, татарчада сөйлиләр. Татар белән башкортка тылмаш кирәкмич. Минтимер Шәймиев эшчәнлеге белән бәйле булган парк. Менә инде әлбәттә иң беренче Пергала, монда Татарстанның картасы куелган. Татарстан белән Башкортстан депутатларының очрашуы нәкъ менә Актанышта узырулары очраклы түгел. Беренчедән, бу ике республика чигендә урнашкан район. Икенчедән, монда да Башкортстанның төньяк көнбатыш өлешендә яшәүче халык, татарлар яши. Өченчедән, Актанышның туган телләрен саклауда тәҗрибәсе зур. Бу сәләтле балалар өчен гимназия. Telegram популяр мессенджер һәм анда 10 миллион артык кеше утыра. Шуңа карап Telegramда төрле функциялар башкара торган һәм кулланучыларның тормышын җиңеләйтер өчен программа. Шушындый проект алып барабыз, исеме анимация дип атала. Бу проектны башкарыр өчен без төрле программалар кулланабыз. Проектның эшләнешендә укытучылар да, укучылар да барысы да катнаша. Бу мәктәп шуннан да менә үрнәк татар телен саклау буенча, татар гореф-гадәтләрен саклау буенча шуннан да менә балалар шул хәтле чиста, саф татарча сөйләшәләр. Әхлакый тәрбия мәктәптә алар алалар һәм бу бүгенге көндә цифровизация дөньясында бик мөһим. Рәсми мәгълүматлар буенча Актанышның 26 мәктәбендә дә белем татар телендә алып барыла. Өстәмә түгәрәкләр күп. Аеруча театр сәнгатенә игътибар зур. Актаныш халык театры хәзер муниципаль статус йөртә. Депутатларга Нурихан Фаттахның "Этил суы ака торыр" спектаклен күрсәттеләр. Аңардан куркып, инде туганлыкны онытып бетердек. Республика театрларында 40-тан артык талантлы Актаныш артистлары сәхнә тота. Актаныш районы мәгълүмат үзәге районның рәсми сайтын ике телдә алып бара. Районның рәсми яңалыклары шулай ук социаль челтәрдә, Instagram, ВКонтакте, Одноклассники төркемнәрендә Актаныш безнең заман исеме астында татар телендә алып барыла. Актанышта бер хәл, менә башка районнарда, аеруча шәһәрләрдә татар телен саклау гаять катлаулы. Шундый ук хәл күрше Башкортстанда да. Ничек минем менә туган телемне, әти-әниемнең телен саклап калырга? Үземнән соң балаларга, балаларның балаларына калдырырга, аларны борчый торган мәсьәлә. Монда мәктәп роле да зур, монда гаилә роле да бик шактый зур. Һәм менә моңар уңай шартлар табып, тәкъдимнәр бүгенге утырышта резолюция керер дип уйлыйм. Лингвистика ягыннан безнең спорный моментларда килеп чыга. Әмма особенно менә башкорт территориясендә татар телеме, башкирский диалектме, безнең разный точки зрениялар. Ну, аңарга да карамайча, безнең хуҗалар да, республикаларның парламент хуҗалары да менә дусларча яшиләр. Безгә дә шуны Ходай Тәгалә кушкандыр. Без дә бик тыгыз эшне алып барабыз, дусларча эшлибез дә, яшибез дә. По сути, безнең тел дә бер, дин дә бер. Без бит беребезне беребез аңлыйбыз.
тәкъдим итмәсәләр дә безгә шулай бит. Очрашуда җанисәп мәсьәләләре күтәрелмәде, ләкин аннан тышта уртак проблемалар бар. Башкортстан парламенты башлыгы Константин Толкачев сүзләренчә, бүген милли мәктәпләргә куркыныч яный, чөнки аларның хукукый статусы билгеләнмәгән. Федераль кануннардагы нормативлар бер-берсенә каршы килә. Когда в образовательной организации с родным нерусским языком обучения, например, башкирским, родители выбирают языком обучения другие языки из числа языков народов Российской Федерации, а также в качестве родного языка также другие языки. В итоге, во-первых, дискредитируется сама идея создания школы с обучением на конкретном родном языке. Во-вторых, возникает конфронтация между двумя частями родительского сообщества в одной и той же школе, где при этом правы и те, и другие родители одновременно. В-третьих, школа просто не в состоянии удовлетворить родительские запросы из-за отсутствия соответствующих кадров. Башкортстан депутатлары мәгариф турындагы федераль канунны үзгәртүне сорап, Россия Дәүләт Думасына канун проекты тәкъдим иткән иде. Татарстан аны хуплап чыгуын белдерде. Әгәр барысын да белмисез икән, 2017 елда республикаларның дәүләт телләрен ихтыяри укытуга күчергәч, милли мәгариф проблемасы аеруча кискенләште. Шуңа да Татарстанга да, Башкортстанга да бергә эшләү мөһим. Ахыр чиктә утырышта уртак документ резолюция кабул ителде. Анда татар белән башкорт телләрен саклау, өйрәнү һәм үстерү буенча килештерелгән хезмәттәшлек алып барырга, федераль законнарга бергә тәкъдимнәр әзерләргә, мәгариф өлкәсендә тәҗрибә алмашырга, татар һәм башкорт теле укытучыларын стажировкага җибәрергә. Татарстан белән Башкортстан фәннәр академияләрендә вакытлыча фәнни тикшеренү коллективы булдыру мәсьәләсен карарга һәм уртак фәнни җыен үткәрергә сөйләштеләр. Әлеге документ барлык парламентларга да шул исәптән Мәскәүгә, Россия Дәүләт Думасына һәм Федерация Советына юлланачак. Шаймарданов, Татарлар, Актаныш районы. Татар телен үстерү, саклап калу өчен мәктәп һәм гаилә кулга-кул тотынып эшләргә тиеш. Бу инде һәркемгә билгеле. Бүген Пермь краенда 32 татар этнокомпонентлы мәктәп исәпләнә. Әлеге уку йортларында 6525 укучы белем ала. Без шушы мәктәпләрнең берничәсендә булып, аларның эш юнәлешләре, алымнары белән таныштык. Әвәтте, Яланыч авылларындагы белем бирү учрежденияләрендә Гөлия Садыкова булып кайтты. Бүгінгі күндә безнең Пермь краенда, Пермь крайы татарлары милли мәдәни мөхтәрияте эшләп килә. Безнең милли мәдәни мөхтәрияттә 22 районның оешмасы бар. Без алар белән тыгыз элемтәдә инде. Зәмирә Махаева мөхтәриятның Төньяк районнар буенча рәис урынбасары, филология фәннәре кандидаты. Пермь милли тикшеренү политехник университетының Лысьва филиалында уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары. Чын татар җанлы ханым ул. Крайда милли мәгариф эшен алып баруда аңа тиңнәр юк. Татар теле әдәбияты буенча олимпиадага биреннәр әзерләү, китаплар бастыру дисеңме? Татар телене үстерү программасында каралган бөтен проектлар эшләнеп килә. Менә Пермь политехник университетының Лысьва филиалында 14 елдан 18 елларга хәтлегендә татар мәктәпләре өчен уку-укыту әсбаплары этнокультур компонент нигезендә эшләп чыгарылды. Сүзлектәр, үзебезнең крайның топонимик атамалары сүзлекләре чыгарабыз. Һәм инде татар теле укытучылары өчен 2 ел элек кенә әле курслар үткәрелде. Татарстаннан киләләр белгечләр, үзебезнең белгечләр ярдәмендә. Менә дәреслекләргә килгәндә Татарстан җәмгыятенә зур рәхмәт. Дәреслекләр килеп тора, дәреслекләргә шулай ук кытлык юк. Хәзер без Әвәте авылы урта мәктәбендә 1983 елда ачылган 74 бала белем ала. Аларга югары категорияле 12 укытучы белем бирә. Татар теле 1нче сыйныфтан 9нчы сыйныфка кадәр укытыла. Гомумән, бүген край мәктәпләрендә 48 татар теле укытучысы исәпләнә. Күбесе югары категорияле мөгаллимнәр. Татар теле укытучысына әлегә кытлык юк ди Зәмирә Махаева. Үзләп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле нидә сизгәнен? Татар теле безнең атнасына һәрбер сыйныфта 3 сәгать керә. Хәзерге вакытта 6 көнлек
программа буенча укыйбыз. Инде без 6 көн укыйбыз. Әгәр дә 5 көнгә күчеп китсәк, пятидневкага, ул вакытта татар телләре кими 2 сәгать калып китә инде, 2 сәгатькә генә кала. Бу бик аянычлы, чөнки балалар безнең күбрәге киләләр русча сөйләшеп, араларында татарчалары бар. Айгөл Мәҗитова Казан дәүләт университетының татар филологиясе факультетын тәмамлаган. Ана теле укытучысы булу балачак хыялым. Өйдә татарча сөйләштек, укытучым да бик көчле иде. Кызганыч, хәзер сәгатьләр саны кыскартылды. Шулай да җаен табабыз, түгәрәкләр эшли ди Айгөл ханым. Край күләмендә олимпиадаларда катнашалар, конференцияләрдә чыгыш ясыйлар. Рус телле татар балалары проблемасына килсәк, бу авылда балалар бакчасы булмау, сабыйларның башка салага йөрүләре белән бәйле икән. Ничек уйлыйсыз, татар теленең киләчәге бармы? Киләчәге бар. Монда безнең мәктәп күләмендә, тагын да мәктәп эчендә бергә тоташтырып балалар бакчасы төзергә җыеналар. Анда татар төркеме бары бер татар балалар гына булачак безнең авылның. Алар татарча төркеме булгач, татарча шуннан өйрәнеп килерләр күпмедер дәрәҗәдә. Бүген Пермь крае буенча 16 татар балалар бакчалары бар. Анда 409 сабый йөри. Әле 340 милләттәшебез гомер итүче Канабик авылында яңа мәктәп төзелеше башланып киткән. 10 ел дәвамында көткән вакыйга. Битараф булмаска кирәк. Бар да үзебездән тора. Шулай ук телне өйрәнүдә ди Зәмирә Мөхаева. Безгә яшь гаиләләр белән эшне бик ныклап киңәйтеп эшләргә кирәк. Чөнки балада, менә гаиләдә вакытта, менә кичкенә вакыттан телгә мәхәббәт уянмаса, менә телгә инде мөнәсәбәт бөтенләй үзгәрә. Милли үзаң формалашса гына, без инде башка телләрне дә, башка культураны, мәдәниятне дә рәхәтләнеп өйрәнәбез. Ассаламу алейкум дип бирәбез, кайнар сәлам. Менә бу кыз егетләрне күргәч, әлеге төбәктәге халкыбызның милли үзаң тәрбияләүдә дөрес юнәлештә булуларына тагын бер кат инанасың. Без хәзер Пермь краеның Яланыш авылы мәктәбендә. Белем йорты белән безне тулысынча диярлек укучылар үзләре таныштырды. Сез мәктәбебезнең этнографик музеенда. Бу музей 2009 елның 10 июнендә ачылды. Музейдагы барлык экспонатлар укучылар, укытучылар, әти-әниләрнең тырышлыгы нәтиҗәсендә җыелды. Музей элекке татар өен хәтерләтә. Монда сез теккән, суккан әйберләр, аш-су әйберләре, хуҗалыкта кирәкле әйберләр күрәсез. Аннан соң икенче музейга уздык. Ул 6 өлештән тора. Безне мәктәп тарихы белән бәйлесе кызыксындырды. Яланышта тәүге белем йорты 1922 елда ачыла. 2005 елдан балалар менә шушы 2 катлы яңа бинада белем ала башлый. 2019 елда ул фиал дигән статус ала. Хәзерге вакытта мәктәптә 17 укытучы, 84 укучы исәпләнә. Укучылар һәрбер бүлек турында тәфсилләп сөйләделәр. Сөйләмнәренең матур, аһәңле булуы җәлеп итте. Биредә башкача була да алмый. Укытучылары бик көчле. Хәерле көн сиңа, хәерле көн безгә, хәерле көн сезгә. Мин дә сезгә хәерле көннәр телим. Зөһрә Шәвәлиева инде 40 ел дәвамында татар телен укыта. Татар теленә кызыксыну уяту өчен төрле түгәрәк эшләрен алып баралар. Олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар. Мөмкинлекләр дә, шартлар да бар. Дәрес сәгатьләре аз булуына бик борчый укытучыны. Хәзер атнасына бер генә сәгать калып бара. Менә минем 6нчы сыйныфта бер дәрес тә юк дип әйтергә кирәк. Ул вариатив өлештән алына. Вариатив өлештән, ягъни кружоклар исәбеннән укытам мин. Атнасына 9 сәгать. 9 сәгать, 5-се инде вариатив өлештән. Татар теленә әти-әниләр дә битараф түгел, балалар да битараф түгел. Барысы да татар теленә яратып өйрәнәләр. Хәтта менә шундый очраклар булды. Безнең рус мәктәбендә, рус семьясында укыган, тәрбияләнгән балалар да татар телен өйрәнә. Бу безнең өчен бик тә сөендергеч хәл дип әйтергә кирәк. Биредә тел генә түгел, милли спортта үсештә, көрәш түгәрәге эшли. Аны шушы мәктәптә физкультура укыткан Илнур Сәмәрханов башлап җибәрә. Кызганыч, гомере вакытсыз үзелә. Үзе теләге буенча бөтен районнарга йөреп, Казаннарга барып, бөтен приемнарын өйрәнеп, кагыйдәләрен өйрәнеп, аннары үзенә команда төзеп, Кунгурская районда организовать ибәрде. 2005 елда беренче мәртәбә монда үткәрдек соревнования була инде. Аннары 2009 елда килеп чыкты безнең проект школьный спортивный сертификат дигән. Анда уже без наше школьный сертификаттан официальный ясадык спортивный клуб көрәш исемле итеп.
Bütün булган акчаны туттык булайындан керешкә монда алган матлар, безнең әйберләр, киемнәр. Бүген түгәрәккә 20-гә якын бала йөри. Кунгур районындагы иң көчле команда алар. Район җитәкчеләре дә поддерживайтлар безне үткәрелә ике бәйге. Берсе памяти Самархан Рамаратовича үткәрәбез без язгыда. Икизгедә үткәрелә на Кубок главы Кунгурского района. Алга табада телебезне, йөзебезне саклап яшәргә язсын. Милләткә хөрмәт үзебездән башлана. Гөлия Садыкова, Татарлар, Пермь крае. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Шәфи авылында иман йорты ачылды. Kimdir əzəlinə kilib qoysa, aşqışın tutturub qaldırsa, mənəqiz mən sizə məşid saldım yerəqiz deyib, ul şağında əlbəttə kişi aytı. Senin məşidin deyib, biznəki tügüldü. Просвещение мөселман үзәгенә 10 ел. Dini генә үзәк түгел, монда татар телендә өйрәнелә, монда әхлакый, психология, балалар белән эшләү. Удмуртияның төньягында элек һәр татар авылында мәчет булган. Ни кызганыч, узган гасырның 30-нчы елларында алар бер-бер артлы ябыла. Юкамен районында берәү дә калмый. Биналар башта мәктәп, клуб буларак хезмәт итсә, соңрак тузу сәбәпле бөтенләй сүтелә. Әмінә Болезина районының Кистем, Паюра авылларында халык мәчетне бетерүгә юл куймый. Авылларга иман нуры кабат кайта. Бер-бер артлы гыйбадәтханәләр салына. Шушы көннәрдә Юкамен районының Шәфи авылында Аллаһ йорты ачылды. Тантана урыныннан үз хәбәрчеләребез. Юкамен районы юллары мактанырлык түгел, әмма мәчет ачылу тантанасына Шәфи халкы гына җыелып калмады. Күрше-тирә район авыллардан ижаудан килүчеләр шактый булды. Диварлары узган җәйдә күтәрелә башлап, изге йорт инде манарасы ярамайы белән ям биреп утыра. Бер гасырга якын көтелгән көн бу. Шәфидә мәчет 90 ел элек ябыла. Авылның указлы мулласы Хатип Бикмансуров репрессиягә эләгә. Мәчетне мәктәп итәләр, аннары тузу сәбәпле сүтелә. Шәфидә яшәүчеләрнең шактые Арысланов фамилиясын йөртә. Әйтүләре буенча, бабалары Киров өлкәсе Нократ авылыннан килеп урнашканнар. Түбән урам бар икән, ул урам янган. Ул баба инде безнеке утырттырган халыкны җыеп, менә бу тополларны нидән үткүздән сакласын дип, халык җыелып утыртканнар бу авылга. Яңа мәчет дугалы беренче гыйбадәтханә торган урында. Моңа кадәр дини бәйрәмнәр клубта узган. Мәхмүдә Арысланова анда дин сабакларында алып барган. Мәчетләре буш тормауны алдан кайгыртучыларның берсе дияргә була. Балалар белән, алар зурлар бик килмәделәр инде, балалар килделәр. Алар белән тырыштык инде. Тантана клубта башлана. Буш урыннар юк. Юкамен татарларының татулыгын күрсәтә бу. Мәчет ачылу барысы өчен уртак шатлыклы вакыйга. Күрше Пашинки, Тегермән һәм башка авыллардан килгәннәр. Юкамен районында яшәүчеләрнең 18% татарлар. Кайчандыр 19 татар авылы булып, 1930 елга кадәр 16сында мәчет булып, ни кызганыч барысы да ябыла. Хәзер 11 авыл калып, изге йортлар әкренләп торгызыла. Шәфидә 2 ел элек шулай ук клубта җыелып киңәшләшәләр. Нигез ташын авыл халкы сала, өмәлләргә йөриләр, ярдәм итүче иганәче дә табыла. Әгәр дә кемдер әзәленә килеп куйса, ашкышын тоттырып калдырса, менәгез мен сезгә мәчет салдым yerегез дип, ул шагында әлбәттә кеше әйтә, синең мәчетең ди, безнеке түгел ди. Монда инде менә авылда шулай булмады, әлхәмдүлилләh, ярдәм итүчеләр булса да, авыл халкы үзе тырышып мәчет салуда катнашты. Шәфи инде катнаша ул, әмма мәчет салуны башка милләт вәкилләре дә хуплый. Җирле хакимияттә төньяк районнар имамнарының үзара татулыгы сакландыра. Пачинки авылыннан Рөстәм Бузанаков һөнәре буенча төзүче, районда 4 мәчетне дә күтәрүдә катнаша. Болезина районында сакланып калган мәчетләрне барып караганнар. Манараларны шулар үрнәгендә утырталар. Рөстәм ижауда дини белем алып, туган авылы Пачинкига имам булып кайткан. Бу төзү юлында Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә. Мин һәр дугаларымда Аллаһ Тәгаләдән сораймын, бу Аллаһ Тәгалә безнең изге эшләребезне риядан кылмасын дип. Ихластан башлап, булышып йөрүчеләргә мөфтият исеменнән рәхмәт хатлары тапшырыла. Бабаларыбыз белемле булганнар, безгә дә ныклап торып дингә кайтырга вакыт диләр Шәфидә. Клубтагы тантанадан соң тәкъбир әйтеп мәчеткә юл тоталар. Шәфидә яңа мәчеттән беренче азан яңгырый. Барысы да бер саф булып җомга намазына баса. Шушы көннән башлап инде монда 5 вакыт намаз башланачак, Аллаһ насип итсә.
Дәресләр башланачак. Жүрибез дип әйтеп вәгъдә бирделәр. Менә алдагы бәйрәмнәргә инде теге зур бәйрәмнәр уздырырбыз дип әйтеп ниятләнеп торалар. Аллаһ Тәгалә хәйре белән, бәрәкәте белән бу бинаны Аллаһ юлында хезмәт итеп тотарга насыйп итсен. Гыйбадәт кенә түгел, тәрбия урыны да. Балалар, яшьләргә ислам турында дөрес мәгълүмат алыр урын. Катнаш авылда мәчет шуның белән дә кыйммәтле. Рәсми имамнарыбыз һәр сүзләре өчен җаваплы. Үсеп килүче буынга дөрес тәрбия биргәндә фаҗигали күренешләргә дә урын булмас, ди мөфти Фаиз хәзрәт. Мәктәптән кайтып килүче бер төркем балаларны да бәйрәм табынына дәштеләр. Мәчет ачылу вакыйгасы алар күңеленә дә уелып калсын. Татар гаиләсеннән булганнары әби бабасы, әти-әнисенә ияреп мәчеткә килер. Әлегә имамнары юк, әмма булыр, һәм инде Шәфи мәчете тулы көченә эшләп китәр. Удмуртиядән Фәнзилә Салихова, Назир Нагманов, Татарлар. 10 ел элек Екатеринбург шәһәрендә мөселманнар өчен просвещение мәгариф үзәге ачылган иде. Аны Казанның Мөхәммәдия югары мөселман мәдрәсәсен һәм Мисырда Ислам миссиясе институтын тәмамлаган Руслан хәзрәт Нурмәмәтов җитәкли. Пандемия вакытында әлеге үзәк үзен бөтен мөселман дөньясына танытты. Руслан Нурмәмәтов җитәкчелегендә Рамазан аена багышланган балалар өчен танып белү тапшырулар циклы тәкъдим ителде. 2021 елгы Рамазан аенда Россия төбәкләрендә бихисап ифтарлар уздырдылар. Ә Екатеринбургта дин кардәшләребезнең очрашу урыны просвещение мәгариф үзәге булды. Ул Урал башкаласында 10 ел элек ачылган иде. Шул вакыт эчендә биредә дин гыйлеме алырга теләүче йөзләгән кеше укыды. Мәгариф үзәгенә бик зур рәхмәт әйтәс килә. Umuman бу үзәк үзе дини генә үзәк түгел. Монда татар телендә өйрәнелә. Монда әхлакый, психология, балалар белән эшләү. Шуңа күрә без булдырылган кадәр шушы үзәккә ярдәм итеп торырбыз дип ышанып киләбез. Просвещение үзәге директоры Екатеринбургтагы бөтен татар чараларында актив катнашучы Руслан Нурмәмәтов. Ул просвещение иҗтимагый оешмасы рәисе дә. Дини белем белән бер рәттән Дәүләт хезмәте академиясенең Уралдагы филиалын тәмамлый. Хәзер Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында аспирант. Аңа имам булырга да өндәделәр, мөфти булырга да өндәделәр, зур дини идарәне җитәкләргә дә өндәүчеләр булды. Әмма Руслан әйтте, минем максатым кеше өстеннән идарә итү түгел, минем максатым мәгърифәткә китерү. Ислам нурын халыкка җиткерү. Екатеринбургтагы просвещение үзәген җитәкләргә алынган елда Руслан Нурмәмәтов хатыны Гүзәлия белән танышкан. 10 ел бергә, 2 ул һәм 1 кызны тәрбиялиләр. Он очень любит детей, я могу на это смотреть вечно, как он возится, как он включает своего внутреннего ребенка и спокойно с ними может играть. У него хватает терпения ему еще что-то рассказывать. 2020 елда просвещение үзәге Екатеринбургтагы мөселман гаиләләрендәге балалар өчен махсус мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе ролен үти. Однако последний год, именно связанный еще больше с пандемией, доказал лично для меня, что я еще больше должен работать с детьми. И организация просвещения, она выжила благодаря именно детскому направлению. 2021 елгы Рамазан аенда просвещение үзәге хезмәткәрләре гаилә ифтарлары үткәрде. Әлеге мәҗлесләргә үзәкнең иң якын дуслары һәм аларның гаилә әгъзалары җыелды. Кунаклар аш-судан да авыз итте, үзара аралашты да. Я очень рад, что в Екатеринбурге существует такая организация, которая уже на протяжении около 10 лет ведет такую большую образовательную, просветительскую работу. Хәзер просвещение үзәге хезмәткәрләре Сабан туйга әзерләнә. Традиция буенча милли бәйрәмдә мөселман чатырлары оештырачаклар. Шулай ук бөтен Россия халык санын алуга әзерлек эшендә дә катнашырга уйлыйлар. Эльвира Хәснетдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, иртәгә кабат очрашырбыз. Исән-имин яшәгез.